Изге Рамадан айы адағына якынлаша. 10 апрельда Урада байрамы. Коллегабыз Йома тапшыруы авторы Мөнирә мәсеті имам хатиба Мұрат Лұқманов мен Фитер Садақов тапшыруы тәртібі һәм башқа темаларға әңгәмә құрыға ниятленік. Әсләму алейкум, Мұрат Нәжипулы. Алейкум ассалам ва баракату. Хаумығығыз, ихлас көңілен хәді студиялы көрібізге шатпыз һәм бұйылғы Урада несік өті? Несік бара? Алхамдулилlah, ол біздің үшін әр вақыт шатлық, әр елді оны көтіп алабыз, бұл бүті вақытында әдірек мұңғыланып қалабыз. Сөнки мына бұл айда бізге Аллахтың рәхметі яуып тұра. Шуға ашанып, шуға қуанып беребіз. Һәм шулай изге нияттермен Урада тотып башлау һәм ортаһында ауырып китеу сәбәптәре менән Урада тота алмаһак безгә кайгырыргамы, әллә Урадан һуңда тотырга мөмкинме? Без иң тәүдән үк Урадага шундай ниятәр менән барып ирәбез, дугалар кылабыз, авырып китмәгән дип, шуңа күрә яшь кына авырыр хәлдә авырмаенча үткәреп бирәбез буны. Әгәр инде Аллаһ Тәгаләнең шундай бер ханавы килгән икән, авырып китте икән, бала саракта өзергә туры килә. Сөнки безгә һаулыгыбызны хакларга кирәк. Һәм ул ничә көн төшереп калдырганбыз, шунысы без гаять үткәргәннән соң тотып битеп куябыз. Монда бер инде зыян килмәй. Рамаданыбыз тулы буласак, Алла бирһә. Һәм шулай Рамадан айы башлау менән интерселләрендә лә билдәле кешеләр, блогерлар, шул караганда яшьләр арасында ла Урада тотучылар үзләренә тотып әйдәүчеләр дә байтак һәм ошларны карап килеп, менә бүген генә әле генә әйттек бит, Урада айы адагына ла якынлаша дип, менә бүгендән тота башлайм әле дип, бер гасны тотмаган кеше уга нимә эшләргә? Ул дөрес буламы? Әгәр тулы шәригать белән сәбәп бирһәк, ул бер генә минутын без хакта без Урадабыз юкка сыга. Үзебезнең нәфсебезне еңә алмаенча Урадабызды без хак. Ул вакытта без гаять тулгарганнан соң 2 ай янәшә рәттән тотып битеп куярга тиеш булабыз, ләкин безнең инде дәртләндерү дигән әйбер дә бар бит инде. Әгәр без шулай әйтмәһәк, бер кеше бәлки Урадага якын да килмәсен. Без аны ниндидер хатта ярты көн Урада тотуга дәртләндереп берһәк, Аллаһ Тәгалә артабан тагын рәхмәт ишекләрен ачса, ул кеше инде киләсәктә куана-куана Урадага инеп китер. Һәм шулай Урада адагында без Фитер Садака тапшырабыз һәм ошон турында тулырак һөйләп җибәрегез. Буны ла бик куанып тапшырабыз. Кай вакытында теге кешегә шул Урада турында Фитер Садака турында һүз килеп аптырап китә, нисектер нәйтә башлай, талашкан һымак итә башлай, тагыла һезгә күп макса кирәк дигән һымак. Бул инде без шатланып бирәбез. Асында да без әт генә бирәбез дә күп талабыз, шуны аңларга кирәк. Бул артык зур суммала түгел, 150 сумнан башлана ла, кемдер теге шундый уртасы кимәлдә икән, кемдер күбрәк акча эшләй икән, ул гына югарак баһа куя. Бул инде кайда язылган дигәндә, ул бөтә безнең шәригатьтә бар. Ныклы дәлилләр белән онда бер инде бәхәс юк. Һәм әйтәйек, берәүгә куелды 400 сум тирәһе. Һәм ул шуны куанак менә тапшыра. Һәм инде кемдер шундый үсеш юлында икән, зур акчалар килә икән уга, ул инде һәр бер кеше башыннан 1000 сум тапшыра. Бу яңгына туган бала исәбенән дә куела. Шулай карт яшькә иткән кешегә лә эшләп йөргәнләр, эшләмәй йөргәнләр, Урада тотканда, тотмаганда өстенән ул бурысты төшереп куя. Бу нык әһәмиятле, чөнки шулай да дип әйтелә. Урада аткан кешенең урадаһы әле күк менән җир арасында торып калыр, атылып торыр. Шуңа күрә без аны yerine yetkirib куябыз. Бу безне кәмчелек хаталарыбыздан арындыра. Менә шуны аңларга кирәк. Без инде һәр вакыт иң кадерле дугабыз итеп, гынахтардан арынуды һорайбыз. Менә кадер кисә 200 елга тең бит, 1000 ел айдан ашу дип күрсәтелгән. Иң шундый бөек кисәле без иң тәүдән һорайбыз. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям гынахтардан арындыр дип әйтә. Менә инде ифтар авыдасқан вакыт безнең иң шатлыклы мәлебез. Һәм онда ни дип һорайбыз иң тәүдә. Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейһи ва саллям дугаһына килсәк, гынахтардан арындыр дип һорайбыз. Ошо гынахтардан арындыргандан соң безгә бөтен яктан да безнең теләкләребезгә ишектәр ачыла. Шуңа күрә иң асылы менә шул гынахтардан арынырга тырышу. Шул Урада фатирын биргән вакытта ла без шуга өмет итәбез. Безне татарта торган һәм бу миллион сумга ла тормай торган, унан да өстен булган. Миллион сум бирүгә караганда, ошо 150 сум биреп, без күпкә югарак күтәрелә алабыз. Күптә алабыз. Күбрәк алабыз, Фитер Садака дигәндә без аксаны гына игътибар итәген тотабыз, әллә башкаһы ла биргәнме? Кирәһенсә, без аны иң тәүдә без аны ризыклата бирү дигәндә күзеңдә тотабыз. Аксалатаны ул һуңнан рөхсәт ителде. Һәм Абу Ханифа мәзһәбен сәбәт яшәбез, монда ул рөхсәт ителгән. Шуңа күрә иң тәүдә ул тик ризык белән генә каралган. Ләкин тормыш ягына сыгып, бүгенге көн күзлегеннән сыгып караганда, ризык белән бирү шулай акса белән биреп, шуны ризыкка әйләндерү дип карарга кирәк. Чөнки ул Урада фатыры ул
былай термин әйткәндә, юридический дарға түгел, ул физический лицаларга дигән. Менә шул ул кеше исәбенә бирелә. Мәсәлән, мәсҗидтең ниндидер ремонт эшләренә түгел, башка әйберләргә кулланырга түгел, аны ул кешенең тәненә инә торган ризык менән күңелен асу. Һәм шуңа күрә әгәр мәсҗидтә без ябыз икән урада фатырын, ул гадәттә шулай эшләнә бит, кеше бөтә халык та ул мәсҗидкә килеп әйбергә тырыша. Без анда айрым бер төркем алып барабыз, айрым бер список. Һәм айрым бер комта тотабыз. Шунда айрым ябыз да, адак ошо аксага ризык хатып алып, таратып гаиләләргә, шунда үзебезнең шулай не бар, кемдер мохтаж дигән бер язмабыз бар. Исемлек бар. Исемлек шуларга тарату менә дөрес була. Менә мәсәлән, фитр садаканы мин Венерга әйтәм дә, Венер мәсҗидкә минең исемемнән алып барып бирәләр, яки мин үзем алып барырга тиешменме? Бұл енді ғайләлі ғадатта яуаплық кіші бетінде ер кіші. Ер кіші беті әқтімді яуаплық тұта. Шының сын ол ер кіші. Шуға көрі ол ер кіші өзінің үстіне ол яуаплықтыла ала, һәм беті ғайлә исімінен тапшырға мүмкін. Шулай біз балаларыбызды бала сақтанын ғадаттандырып қойып, оларды яуаплық үтәсек. Әйтек шулық мәсҗидкә барғанда біз балабызды етеклеп алып барып, ол өзінің исімінен өзілі тапшыра ала. Бұл енді тәрбие юнәлішінде. Кіші артынан да тапшыртыр болай. Фитр садақа ул орада тотуслар гына бирәм, әллә орада тотмагандарды кыла бер гасан, улар Алла Тәгалә ошоны, әмма орада тотмайдар, ошондой изге гамәлләрдә үтәргә улар гел һәр вакыт әзер. Менә шул һәр вакыт әзер булырга кирәк орада тотырга. Чөнки ул беренче тора. Менә нидән исламның 5 терәге. Буга теге ныклы әһәмият бирә кирәк. Мәсәлән, әйтик, автобус тукталышында самолет көтүп туру бик акыллы түгел бит инде. Шуның шикелле ошо урада тотмайса, намаз укымайса, яннәткә инәм дип ышану, шулай бик сәер күренеш. Шуңа күрә без ул тырышырга тиеш, без урада тотырга. Менә баштан ук әйттек, урада тотмаган кешеләр әлбәттә бирә. Һәм икенче ягы бар. Урада тута алмаган, бөтенләй тута алмаган, картлык сәбәпле яки шундый бер авыруы бар, ул бер касында юнәлмәйсәк. Хаулык мөмкинлекләре сикле. Улай гына түгел. Менә әгәр әйттек инде авырып китсә, ул кабаттан барыбер тотып куярга тиеш. Әгәр ул бөтенләй тотып куярга мөмкинлеге юк. 1 елдан да 10 елдан да тотып куярга мөмкинлеге юк, анда өмете лә юк. Менә шул соракта ул икенче төрле фидия садакаһы тапшырга тиеш. Ул инде бер көндә 400 сумга туры килә, хәзерге көндә инде бер кешене ризыкландыру. Һәм оны итәпләп чыгарак 30 көнгә якынса шул 14 мең тирәһе өстеннән бурысын төшереп куя. Оны теге үзенә авырлык итеп түгел, киресенчә. Шулай без меңләп, әллә инде миллионлап түләгән акса һәм ул Аллаһ Таала аны җиңеләйтеп безнең өстебездән шулай төшерә. Аны мәсәлән кеше авырган хәлдә лә урада тотһа, уның урадаһы кабул буламы? Кабул була. Әмма без Аллаһ Таала безгә бит фикер итүчеләр дигән. Безгә һәрбер әмерендә шулай дип әйтә. Фикер итүчеләр. Без мәсәлән шулай ук хәйр садакаларны биргән вакытта ла фикер итмәсәк генә өстебездән төшерәбез икән дип теләкәнгә бирергә түгел. Иң тәүдә без бу дәрес шул вакытта без уйлайбыз, күрше күләндә, безнең туганнарыбыз арасында кемдер йөри, һәм ничек яшәйдер улар дип. Күршең ас ятып йоклаганда һинең тук ятуың бу гынах була. Шуның шикелле бөтен мәгънәдә мәгънәһе бар. Без бу соракта ла уйлайбыз. Бу авыруыбызды бәлки ошо урадабыз менән Аллаһ Таала авыруыдан коткарыр безне. Һәм уйлагыла бар. Без фақат Аллаһтың ризалыгы өчен урада тотакта, Аллаһтың рәхмәте менән кайбер авыруларны хатта тик урада гына еңеп чыга. Тик урада менән генә без күп авырулардан да котылып китә алабыз. Шуңа күрә без теге урада тотмаска сәбәп эзләмәйбез. Керенсә урада тотырга мөмкинлек табырга тырышабыз. Әмма әгәр табиблар һиңа әйтте икән, һин урада тоткандан һуң һаулыгың хөртәясәк, бу һиңа зыян китерәсәк дип. Ул вакытта без хатта урада тотайга дип әйтүебез дә дөрес булмай. Безгә ураданы бузырга кирәк буласак, бу талап. Ашы фитр садаканы мусламандарга гына биргән, әллә башка милләтләргә биргән, башка дин вәкилләренә мәсәлән? Якындарыгыздан башлагыз дигән ул гомумән не бар, шундый әйбере бар. Нәйдә хәйр садаканы яхшылыкта якындарыгыздан башлагыз. Мәсәлән, гаиләңдә шундый аслы туклы яшәйләр икән, һин теге яки балтаста булып, бөтә тирә-якка шундый матурлык таратып бирәң, өеңдә шундый емерек хәлдә тора. Улай дөрес түгел. Һинең үзеңнең хакың бар, һинең тәнеңнең хакы бар. Шуның шикелле. Һәм иң тәүдә тугандарың, күрше күләнең бар. Күрше дигәндә лә без теге яктан да 40 йорт, бу яктан да 40 йорт дигәндә лә исәп карарга тиешбез.
Һәм әле битте иң тәүдә без карайбыз ошо үзебезнең өммәтебезне, әмма нәйләргә мусулман булмаган кешеләргә бирмәскә дигән хөкем һичшиккә юк. Без хәтта уларга шундый нәйдә исламның матурлыгын күрһәтеп, өстәлмә нидер бер нәйләргә ирешә алабыз, Аллаһның рәхмәтенә. Әмма иң тәүдә без үзебез карамасак, безгә нинди караш менән башкалар күз алыр. Һәм бик матур һәм файдалы әңгәмә булды. Килгәнегез өчен һеҙгә ҙур рәхмәт, ураҙаларығыҙ ҡабул булһын. Үҙегеҙ һәм бөтәбеҙ ҙә мәсеткә барайыҡ. Унда осрашырға. Амин. Рәхмәт.